Assalamu alaikum, muhterem milletteşler, siz Tatarlar tapşırığın qarıysız. Türlü yerlerde gımri tüşü milletteşlerimiz, ana tilin, gırıf gadetlerimizni, Tatar yüzün saklap kalı için bir küp iş gameller başkara. Əli işlerini biz tapşırığımızda da yaptırtabız. Bugünkü programda. Şəxslər səhifəsinin qonağı Galim Rəşid Süneyev. Сомнений в том, что я татарин, у меня никогда не было и нет. А вот что у меня на первом месте, я не знаю. У меня есть подозрение, что все-таки на очень большом месте работа. Ulyanovski ilkəsinin Tatar Milli Mədəni Müxtəriyyətinin Akkqalfaq uyuşması Kiş Utru beyramına çağıra. Buna indi bu oyunlarını gelecekte de şolay uyuşturup, yaşırak uyuşturasıydı. Çıraşırga birge şolay bizimizin milletteşlerle birge çıraşıp, oynap gelip, zırlap deyip yaşarga. Ressam Kamil Mullaşov kartinalarında Tatar tarixi. Kiçkinədən rəsmə qızığıb rəsm yasağını öyrəndim. Hər gündə bir-iki rəsm əbzətini yasaq məktəbə var göstərər idim. Sırtla ülkəsi Bişav ağılında yaşayıcı Feyz ilə əbi 100 yaşın bilgilərə ciyina. Bütün dünyaya bilgili Tatar astrofiziği, Rusiyanın Devlet Premiyası laureatı, küp sanlı dereceli medaller iyesi, bugün şəxslər səhifəsində zor galim Rəşid Süneyev. Ol bu günlərdə gürləb uzğan 8-ci Bütün Dünya Tatar Yaşları Forumunun qadirli qonağına eyləndi. Anın leksiyasını tınlarga şığırım tolu zal jıyıldı. Tulura xəbərçimiz Leysen Vafinin reportajında. Наш дом – это не только Солнечная система. Ой, йылдызлар, галактикалар белән бәйләп, үз тормышы, кызыклы хәлләр турында сөйләде. Балалар кичкенә булганда көн сайын иртәнге 4-кә кадәр фән белән шөгыльләнү хакында да. Рәшид Süneyev баштан-аяк астрофизика дөньясына чумган галим. И вот здесь мы открыли несколько черных дыр в нашей галактике, открыли много нейтронов. Яшьләрне ялыктырмас өчен юмор белән, уйландырырлык, кызыклы фактлар белән сөйләде. Астрономия белән кызыксынмаган кешеләр дә бу фәнгә кирип китәрлек итеп. Мәсәлән, Млечный путь, ягъни ки козлар юлы галактикасы ни өчен шулай дип аталган? И опять, почему этому не учат детей, почему об этом не рассказывают? И потому что нет, чтобы сказать, что это молочный путь, а люди видели здесь путь диких гусей. Шулай ук соңгы 20 елда кешелек актив рәвештә йылдызлар эзләү һәм әлеге фәнгә зур игътибар бирүләрен ассызыклады. Аеруча Кеплер ярышчысының эшчәнлеген билгеләп узды. Бүгенге көндә 2841 планета системаларында 3000-нән артык экзопланета барлыгын сөйләде. Ел сайын кешеләр әлеге өлкәдәге белемнәрен арттыру өчен төрледән-төрле технологиялар өстендә зур эшләр алып баруларын дәвам итә. Рәсәйнең академия күп кенә премиялар буенча Рәсәй күләмендә 2 дәүләт премиясе бар. Фейсал, Король Фейсалның премиялары. Менә әйтеп киттең, биреше дип күп генә ойларда булмаса да, бу бик шәхес. Татар шәхесе, шуңа күрә бу безгә бик зур горурлык. Әңгәмәбездә йылдызлар турында түгел, Рәшид Süneевның үзе турында сораштырдык. Мне очень повезло в жизни, потому что вот я даже удивлен, что здесь люди не знают, много татарских ученых не могут назвать. Я встречал в своей жизни совершенно замечательных людей, татар, ученых. Ну, я не говорю о таких гигантах, как Ральд Сагдеев, который супермировая величина. У меня нет другой национальности, кроме татарской. И сомнений в том, что я татарин, у меня никогда не было и нет. А вот что у меня на первом месте, я не знаю. У меня есть подозрение, что все-таки на очень большом месте работа. Понимаете? На очень большом месте. На очень большом месте семья. Но мне очень хочется, чтобы мои дети были татары, чтобы мои внучки остались татарками. Баланың баласы балдай татлы диләр бит. Оныклары турында аеруча яратып сөйли. Одна из младших внучек, Камиля, ей еще нет 3 лет,
Она с мамой говорит только на татарском языке и учила меня татарскому. Ей подарили разные фигурки животных, и я ей называл по-татарски, а она мне приносила эту фигурку, когда еще не могла говорить. Она приносила там. Я научился, я не знал, например, что слон это филь, значит, и так далее. Вот она меня учила. Рәшит Сөнәев 1943 елның 1 мартында Ташкентта туа. Мәскәү дәүләт университетының механика-математика факультетін тамамлый. Аспирантурада белем ала. Физика-математика фәннәре доктора, профессор. Россия фәннәр академиясының бош фәнни хезмәткәре, Германиядәге Макс Планка астрофизика институты директоры. Галәмне өйрәнүгә багышланган бик күп мөһим фәнни эзләнүләрдә актив катнаша. Казанга килгәч, шунысы шаккатыра, урамда туган телдә сөйләшмиләр ди ул. И когда я видел, вот как люди здесь, в Казани, рассказывают о трудностях, как трудно говорить на татарском языке, то, конечно, поражаешься, потому что я вырос в Ташкенте, и, конечно, любой узбекский дом, куда я заходил, никому и в голову не приходило говорить на другом языке, кроме узбекского. Это, конечно, и... Понимаете, когда люди в Казани, в городе, в котором, по меньшей мере, наверное, 500 или 600 тысяч татар, понимаете, вот в одном месте живут, и когда ты идешь по улицам, и ты не слышишь. Татарстан башкаласына килгәч, тагын бер кызыклы хәл килеп чыккан. Мне только что дали справку, что я, оказывается, Мурза из Башкирии. Әмма минем һәм ата-бабаларымның Башкортстанга бернинди кагылышы да юк ди Елмаев галим. Мой прапрадед по отцу, он был общиной выбран как первый человек от Северо-Пензенской губернии, когда был разрешен хадж. И община ему оплатила, как самому грамотному и толковому человеку, поездку в Мекку. И это записано, его звали Яхья, известно, как он вернулся и посадил сад, и я даже не верил, что он посадил сад на 1000 корней. Гаҗәеп киң күзаллавы булган кызыклы әңгәмәдәш, тыныч, тыйнак, үзен күренекле, мәшһүр дигән исемнәр белән атавын яратмый. Рәшит Сөнәев чын мәгънәсендә милләтебезнең горурлыгы. Лесин Вайфина, Татарлар, Казан. Ульяновск өлкәсенең татар милли мәдәни мөхтәрияте каршындагы Ак калфак хатын-кызлар оешмасы халкыбызның онытыла башлаган йолаларын, гырыф-гадәтләрен яңарту, аларны яшьләргә өйрәтү буенча зур эш алып бара. Ел дәвамында алар балага исем кушу, солдатны хәрби хезмәткә озату кебек йолаларны мәдәният хезмәткәрләренә һәм мәктәп укучыларына күрсәттеләр инде. Шушы көннәрдә генә Җәмилә Мифтахова җитәкчелегендәге Нур татар халык үзешчәннәре семберләрне кич утыру көн күреш бәйрәменә җыйды. Әлеге чараның кайбер мизгелләре һәм аны оештыручылары хакында Рәмис Сафин бәян итте. Яшы 90 ягына китсә дә, сәхнә ветераны Иршат Аббазовның йөрәге түзмәгән, кич утыру турында ишеткәч, килми калмаган. Яшәгән урында янәшәдә генә икән. Мен зав клуб булып эшләдем. Шул вакытта атна сайын авылга кайтайдым, мине китеп алайдылар инде анда. Авылда һәр вакыт, һәр атнары анда мәзәк дигән нәрсә була иде. Сезнең якта. Яшьләрнең киңелләрен, картларның яшьләрнең барсында музыкальный киңелләрне ачарга туры килде. Чүпрәле якларында туып үскән, аннары Сембердә гомер буе балалар бакчасында эшләп лаеклы ялга чыккан Әлфия Пасанатуллина да. Монда килгәч, еракта калган яшьлек сагындыра шул ди. Бик искә төште яшьлек вакытыбызда. Ничек әти-әниләрне кунакка кичләрен чакырулар булып киткән вакытларында бөтен үзебезнең дусларыбыз, үзебезнең яшьтәшләребез шул әти-әнисе кунакка киткән йортка җыелышып, бөтен уеннарны уйнап, бөтен җырларны җырлап бетерә торган идек.
Бүгенге чара шәһәрнең Киндиак мәдәният сарае каршында эшләүче Нур татар халык театры режиссеры Җәмилә Мифтахованың чираттагы уңышлы проекты дияргә була. Узган елларда ул җирле татар мишәр үзенчәлекләрен дә кертеп, армиягә солдат зату, балага исем кушу кебек йолаларны сәхнәләштергән иде инде. Бүгенге кич утыруны оештыруның төп максаты да татар егет-кызларын таныштыру. Татар халкы бит инде элек-электән кичләрен, субуйларында, урман болыннарда гармон уйнап, җырлап, биеп, күңелле ял иткәннәр. Менә шул кичәләрдә инде кич утыруларда яшьләр үзара танышып, аралашып, вәгъдәләр бирешеп, кавышканнар, табышканнар. Шундый кичләрне алар сагынып көтеп алганнар. Сер түгел, узган гасыр азагында мәдәнияткә игътибар кимеде, үзешчән сәнгатькә катнашырга теләүчеләр азайды. Шунсы сөенечле, соңгы вакытта һәвәскәр коллективлар саны арткан. Бүген кич утыруында үзешчән Нур театры куйган. Катнашучыларның байтагы 70-80 еллардагы кич утыруларны әлдә хәтерли. Бүгенге кебек хәтердә без мотор утыра идек, кызлар, егетләр белән кич утырыш бар иде, әлдә истәле. Гырлап биеп, мотор гына утырып, төннәр буе иртә белән таң аткач кына кайта идек өйгә. Менә инде бу уеннарны киләчәктә дә шулай оештырып, ешрак оештырырбыз иде. Чырашырга бергә шулай үзебезнең милләттәшләр белән бергә чырашып, уйнап килеп, җырлап биеп яшәргә. Бу әлбәттә татар егетләренең татар кызлары белән бергә булуына, кавышуларына, бергә дуслашуына дип чара булыр. Элек-электән калган кич утыруны татарлар яши торган төбәкләрдә һәр берсе үзенчә атап йөртә. Сембер Ульяновск татарлары аны Шанхай дип атаганнар. Имеш, анда Кытайдагы сыман халык бик күп җыела торган була. Куликовкада общежитие бар иде, бик матур. Егетләр килеп гармон тартып җибәрә иделәр дә, и кызлар йөгерешеп чыга иде. Менә бик матур, бик инде бер 3-4 сәгать биеп, бер туктамыйча җырлап, бик әйбәт кайф белән утыра идек. Элегедән яшьләр кичәсенә җыелайдык, без кич утыруларга, гармонда уйнап, җырлар биеп бергәләп шунда утыра идек җырларны, кичәләрне. Хәзерге чорда шәһәрдә яшәүче татар яшьләренә үзара аралашу, танышу өчен мөмкинлекләр шикләнгән. Кич утыру да аларның гаилә коруына ярдәм булырга тиеш. Җәмилә Мифтахова үзебезнең онытылып барган кичке уен күрсәтә, безнең кичәдә әйткәндә ул безнең Шанхай дип атала. Менә бүген ял көне булган халык барда, бакчада булса да бик күп кеше җыелган, бик матур бара бәйрәмебез. Төрле үзебезнең онытылып барган уеннарны уйнадык, искә төшердек. Апалар үзләренең яшь чакларында йөргән, Шанхайда йөргән вакытларны искә төшерделәр. Сембердә беренче тапкыр җыелган кич утыру Шанхайда без дә тамашачы буларак кына түгел, чыгыш ясаучы буларак та катнаштык. Халык сырагач чыгып җырладык. Алай гына да түгел. Бөек рус шагыйре Пушкин сүзләре белән әйтсәк, без дә кунак булдык, чәй дәштек, мыек кына чыланды. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Хөрмәтле милләттәшләр, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Рәссам Камил Муллашев картиналарында татар тарихы. Мин кичкенәдән рәсемгә кызыгып, рәсем ясауны өйрәнеп, һәр көндә бер-ике рәсем обязательно ясап мәктәпкә барып күрсәтәр идем. Свердлов өлкәсе Бишау авылында яшәүче Фәйзилә әби 100 яшын билгеләргә җыена. Бүген без танылган рәссам Камил Муллашевның йортында һәм остаханәсендә кунакта. Беренче минуттан ук үзеңне иҗат дөньясына килеп элеккәнеңне аңлыйсың. Бик күп рәсемнәр, кыл каләмнәр, бумала, майлы буяуның үзенчәлекле исе бүлмәгә таралган. Биредә гаҗәеп тынычлык, җылылык һәм рәхәт мөхит. Чәй табыны артында Камил Вәләхмәт улы безгә үзе һәм иҗаты турында сөйләде. Рәссам балачак хатирәләрен барлый. Әтисе һәм әнисе татарлар, тумышы белән Җидде Булат шәһәреннән. Аның балачагы Кытайда узган. Ата-анасы Казакъстаннан күчәргә мәҗбүр булганнар. Әтисе рәссам-каллиграфист, Урумчи нәшриятында эшләгән. Заказларны Кытай, рус һәм гарәп телләрендә язган. Хаҗи булган. Әнисе хатын-кызлар гимназиясында укытучы булып, хатын-кызлар арасында мәгърифәт тараткан. 3 тапкыр Кытай Халык Республикасының югары медаленә һәм орденына лаек булган. Камил Муллашевның иҗатка мәхәббәт, рәсем ясау сәләте дә гаиләдән килә. Безнең гаиләмездә китап,
газет, журнал, шундай білімлі кішілер жиналатын. Шол себептен мен кішкенеден рәсімге қызығып, рәсім ясауыны үйренім. Әр күнде бір-екі рәсім әбізетіні ясап, мәктепке барып көрсетер едім. Шон енді әнейім де мені шул рәсім ясауыны ярататын еді. 1961 елда мәктәпне тәмамлагач, Урумчи сәнгать институтына керә. 2 елдан соң иң зур хыяллары тормышка аша. Гаилә белән туган якка Казахстанга кире кайталар. Иксез-чиксез киң далалар, елгалар һәм урамнар буларның барысы да яшь рәссамның иҗатында тирән из калдырды. Казахстанга килеп, шул дала районларында Қорғалжыно, Атбасар, Алматинский облыстарда рәсім ясап, шул материал жинаған. Мен яш чабанларының арасына барып, бір ай тұрып, алар белән бірге қой бағып, ат мініп, шул кең кеткен бесконечный далада жүріп рәсім сызып. 1964 елда Алмата шәһәрендәге Николай Васильевич Гоголь исемендәге сәнгать училищесына конкурс буенча укырга керә. Шул вакытта акварель һәм рәссам сәнгате күргәзмәсен оештыра. Аннан соң рәссамның зур теләге башкарыла. 1972 елда Мәскәүдә данлыклы Суриков исемендәге Дәүләт сәнгать институтына укырга керә. СССР халык рәссамы Таир Салахов остаханәсендә белем ала. Яшь студент үзенең сәләте һәм зур үҗәтлеге ярдәме белән кешеләргә таныла. Аның «Җир һәм вакыт Казахстан» дигән диплом өчен Дәүләт Третьяков галереясы тарафыннан сатып алына. Менің «Утра» деген эшем пайда булды. Советлар Союзы күргәзмәсенә куелып, зур бәя алынды. Огонек, Юнус, Творчество деген журналларга басылып, менің исмем бүтән Советлар Союзына белгілі булып кетті. Еллар үткән сайын рәссам эшләренең тематикасы да үзгәрә. 95 елларда Камил Мулашев тарихка чума. Эшләре арасында милли тарих һәм мәдәният эшлекләренең портретлары. Рәссам сүзләренчә, бары тик яшы ясалган портрет кына вакытны бер мизгелгә туктата һәм кеше рәвешен тулысы белән сурәтләп бирә. Аның эчке һәм тышкы дөньясын җиткерә ала. Портрет җанлы булырга тиеш. Бу рәссам осталыгының иң югары дәрәҗәсе. Бөек татар язучысы Габдулла Тукай портреты рәссамның горурлыгы. Бу картинаны язганда эш бик авыр барды ди. Язучының охшашлыгын һәм аның күңел халатын тапшыру өчен Камил Мулашевка 5 ел дәвамында тырыш хезмәт алып барырга туры килгән. Кая вакыт рәссам сыннар ясау белән дә шөгыльләнә. Хәнбикә Сөембикә сыны Камил Мулашев иҗат җимеше. Күргәнебезчә, рәссам иҗатында ул мөһим урын алып тора. Гаилә рәссамның илһам чыганагы. Газиз кешеләре турында ул бик дулкынланып, яратып сөйли. Рауза Мұратбековна бұл шундай біз өйләнгәндән бирле бергә яшәп, бергә уйлап, бер кеше кебек гомер итәбез. Аллаһка шөкер. Нык мәхәббәтле гомерimiz. Инде улымыз бар, 2 оныкларымыз бар. Сафия, Дәлил дигән. Алар инде кичкенә әле. Семья иҗади кешегә бик кирәк. Ул арткы тыйылды, как дәүләтнең арткы ягы кебек, шул кебек. Семьяда бер дәүләт, семьяңда проблема булса, иҗади эшләү, эшкә сизем белән булачак нәрсә, була алмый каласың. Әлбәттә, мен гаилә минем иң беренче трәгем, иң беренче илһам бирәтен, кудрәт бирәтен, көч бирәтен гаиләм икән. Казахстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, Татарстан Республикасының халык рәссамы Камил Мулашев югары сәнгать принципларына тугры кала. Аның халкыбызның бай мирасына керткән өлеше әйтеп бетергесез зур. Әдилә Тухбатова, Бауржан Кажаканов, Татарлар, Астана, Казахстан. Халкыбызның язмышы гыйбрәтле дә, кызыклы да. Свердлов өлкәсе Бишәү авылында яшәүче Фәйзилә Миңлегали кызы Шамилова гражданнар сугышы елларында туа, колхозлаштыру чоры
Бөек Ватан сугышы еллары авырлыкларын үз җилкәсендә кичерә. 13 бала табып үстерә. Әле 90 яшендә дә үз хуҗалыгын тоткан, 99да да бирешми, тормышның матурлыгын тыйып яши. Тулырак Уралдагы хәбәрчеләребез язмасында. Фазыла Миңлегали кызы Шамилова 1919 елның 17 февралендә Бишау авылында туып үсә. 18 яшендә кияүгә чыга, 19 яшендә беренче кызы туа. Барлыгы 13 бала табып үстерә. Фазыла әбине улысы кичесе хөрмәт итә. Озак еллар хастаханәдә фельдшер булып эшли, 64 баланың киндек әбисе була. 4 чакрылы шәрәттән депутат булып сайлана. Медсестра, врач булып эшләдем. Балаларым күп булды. 13 бала. Ничә? 13. 13 дип әйт. Балаларың ничә үтәй? 13. Фазыла әбидән озак яшәүнең сирен белергә тырыштык. Әмма ул җавап бирергә кыенсынды һәм Ленинград турында үзе чыгарган җырын җырлады. Әйдәгез утылары бергә дәшеп, барык лигергә лигергә бигрәк ярак, барык якыракка. Лигергә бигрәк ярак, барык якыракка. Озак яшәүнең сирен Фазыла әбинең балалары сөйләп бирде. Һәм ул бик гади. Хезмәт, хәрәкәт, кешеләргә ышану һәм ир белән хатынның бер-берсенә булган мәхәббәте. Булай безнең яны бик таза, бик ниле, дартлы кеше, бик сөйкемле. Bütün авыл, тирәләр, район бөтенесе аны бик уважайттылар. Аны бөтенесе дә белә. Үзе 13 бала тапты. И 2 баласы әтинеке беренче хатыны үлеп, аның 2 баласы калган, еще 2 бала карап үстерде. Барысы 15 бала була инде. Шулай, өмірге шундай активный кеше булды. Bütün кешеләр белән, бер кеше белән шаулап тибермәде. Өмірге шундай сөйкемле, көчле, шундай и авыл депутаты, район депутаты булып, бер 3-4 мәртәбә избирация ителде. Абыйлар, апалар төрле якта торалар. Берсе апа Америкада тора, берсе абый Суфян абый Набережный Челнада тора. Әминә апа Сочида тора, төрле җирдә шулай таралышып биттек. Ну хәзер инде пенсия кайткач барыбыз да әзләп авылга кайта башладык, өйләр төзеп җыйдык. Монда уже без менә 6 бала уже авылда торабыз. Барыбыз да үй салып чыктык, барыбыз да авылда торабыз. Озын гомер һәм сәламәтлек бу гаиләдә нәселдән киләдер мөгаен. Фазыла әбинең 30 оныгы бар, иң өлкәнне 60 яшь, иң кичкенә кызына 55. Безне әни белән әти бик әйбәт тәрбияләделәр. Алай ишү тарту булмады. Безне кич сәгать 8-дән уже өйгә кертәләр, ярамый уже йөрегә. Әти фәлән безгә брюки фәлән кидереп йөртмәде совсем. Тәш күлмәкләр киеп кенә йөрдек. Портка да әти безнең гомергә балыкчы, корт карады. Үзе охотник булды. Безне дә шулай охотага абыйларны фәлән йөртте инде тәш. Безне җиләккә йөртте, мәшкә җыеп, бөтен урманны күрсәтеп йөртте. Хәзер без менә авылда мен кышкыда лыжда, чаңгыда йөрим, таяк белән йөрим, җәйгедә су төшергә йөрибез, велосипедта йөрибез, шулай дип. Арта хәзер бакчадабыз инде, бакчада эш күп. Фазыла әби гаиләсенең көн күрешен тулысынча күрсәтергә яңгыр комачаулады. Ләкин күргәннәре дә безне сокландырды. Бар җир каралган, бар нәрсә тәртиптә. Моның өчен билгеле күп көч сарыф итәргә кирәк. Фазыла әбинең авылда яшәүче бөтен балалары да умартачылык белән шөгыльләнә. Авыр түгел инде. Интересно просто на любителя. На любителя. Һәрбер кеше аның белән заниматься итми инде. Аның кеше үзенең ни булмаса, дәрте булмаса, аны юктыр инде ул кешедән. Безнең сеңеп калган, безне канган аерна шуңа кеңгенә эшлибез. Балкыртның балы, конечно, бик файдалы инде. Магазиннан шикәр алып ятканчы. Бала шуйсын рәхәтләнеп. Тагын ярты елдан соң Фазыла әбинең балалары, күп санлы оныклары һәм оныкчыклары яраткан әни, әбиләренең 100 яшын билгеләп үтәргә җыеналар. Без үз чиратыбызда Фазыла әбигә ныклы сәламәтлек телибез. Инсаф Абдулла,
Әлфия Габдушева, татарлар, Свердлов өлкәсе. Хөрмәтле милләттәшләр, бүгенгә менә шулар. Без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күз алдында тотып эшләргә тырышабыз. Чын горурлык кешегә көч бирә, үлемгә дә каршы торырлык. Авырлыкларга бирешмичә яшәргә язсын. Сау булыгыз.